Бүген баш ваткыч тапшыруында яңалыкларның иң тырыш һәм иң үткен журналистлары катнаша. Гомумән актив, тырыш, үткен һәм үҗәт булмасан, гомумән хәбәрләрдә эшләп тә булмый инде ул. Үстән аска 12нче сан 5 хәрефтән торган сүз Лилия Саманнар гаиләсеннән чәчәкле үсемлек. Русчасы рябчик Эдуарда дип атала. Лунный цветок. Айгөл. Айгөл әлбәттә. Җайлы гына, гады гына. Җавап бирегез, Илгиз Басызмәке. Бәдретдинова деген булсагыз, белгән булыр идек. Аны алай җиңел генә булса баш ваткыч булмый иде. Мәдәни чараларга бик күп йөрибез туры эфирларга. Анда әлбәттә бит инде, мәсәлән, сәгать 6-да башланды ди, ут сүнә, беркем тавышланмый. Имында фонарның оператор фонарен яктыртып, дибердәтеп тамашачыларның күзенә дип әйтим инде. Без басып торабыз, әле кычкырып текстта сөйлибез. Без инде тырышабыз тавышны бераз тынычрак сөйләргә. Әмма артта утыручылар барыбер борылып булай әкренрәк сөйләгез әле дип кабыргага төртеп торалар. Аларга борылып әйтеп тә булмый. Без инде алдан бераз кисәтеп куярга тырышабыз инде, хәзер сөйләячәк, без инде гафу итегез, инде бер минут кына түзегез дип. Төртеп торалар, барыбер андый очраклар булганы бар. Мөхтәрәм тамашачылар, әгәр дә менә шушындый вакыйгага юлыгасыз икән, сезнең каршыдамы, янәшәгездәме, турыдан туры тапшыруга чыгучы Ранияны күрәсез икән, кабыргасына төртмәгез. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, янкеләр еллап узата. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, янкеләр еллап узата. Нервы күзәнәкләренең ныклыгын аларга теләр идем режиссерга, продюсерга һәм баш мөхәрриргә. Чөнки хәбәрләр менә телевизор караган кешегә башланып китә, әле ахыргы эшләнә торган сюжет, ул әле монтажда гына булырга мөмкин. Шул арада кеше эшләй, ә менә аларның чыдамлыгы ни дәрәҗәдә булырга тиеш, менә ул сюжет өлгерәме, юкмы? Өлгермәсә нәрсә бирергә кирәк? Шул монда секундлар хәл итә, менә олимпия спорт төрендә кебек өлгерергә тиеш бөтен кеше бу очракта.